Каля алейхи салату вассалам, шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәлам әйтте: "Усикум биттакваллахи вассамги ваттагати ва ин уммира алейкум габдул хабаши". Мин сезгә Аллаһка Аллаһка тәкъва булуны, Аллаһтан куркуны һәм хакимлек ияләренә буйсынуны, аларның сүзләрен тыңлауны әмер итәм, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Хәтта сезнең өстән хакимлек иясе Эфиопиядән килгән кол булса да. Фәиннәһу мән ягишу минкум бәгъди фәсәяра ихтилафан кәсира. Чынлыкта сездән, сез үзенең сахабәләренә әйтә пәйгамбәребез. Миннән соң, сезнең арада миннән соң яшәүчеләрегез бик күп капма-каршылыклар, ягъни мөселман өммәтендә күп капма-каршылыклар табыр. Фәгаләйкум бисуннати ва суннатил хулафаил муһтаддиин ар-рашидин тәмәссәку биһа. Мин сезгә әмер итәм дим, шушы каршылыклар булганда минем сөннәтемә һәм шулай ук туры юлдан барылган тәкъва булучы хәлифләрнең сөннәтенә ябышуны әмер итәм, диде. Аллаһтан куркучы, тәкъва булучы хәлифләр кемнәр алар? Дүрт хәлиф: Әбу Бакр, Умар, Усман һәм Али радыяллаһу анһум. Ва гадду алейха бин наваҗиз. Һәм бу сөннәткә, ягъни минем сөннәтемә һәм шушы дүрт хәлифнең сөннәтенә урт тешләрегез белән ябышыгыз, төп тешләрегез белән ябышыгыз. Ва иякум ва мухдасатил умур һәм дингә яңалык кертүдән ерак булыгыз. Фә инна кулла мухдасатин бид'a. Чынлыкта дингә яңалык кертү, дингә кертелгән барлык яңалык тагын бид'ат. Вә кулле бидәгатин даләлә, һәм барлык, барлык бидәгать ул да булса адашу, ул да булса адашу. Бүгенге көндә бик актуаль, бик мөһим булган хәдис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям башта әйтте, миннән соң күп каршылыклар табырсыз диде. Бүгенге көндә каршылыклар күпме? Әйе. Бүгенге көндә кызганычка каршы мөселман өммәтендә бик күп каршылыклар. Һәм бу каршылыкны, бу каршылыкның, бу мөселман арасында булган капма-каршылыкның дәвасын да әйтте пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи Ул да булса пәйгамбәребезнең сөннәтенә һәм шушы дүрт хәлифнең, дүрт имамның сөннәтенә ныклап ябышырга. Ныклап ябышырга. Пәйгамбәребез шулай ук әйтте, дингә яңалык кертүдән ерак булыгыз, диде. Чөнки дингә кертелгән барлык яңалык тагын ул да булса бидәгать. Бидәгать, ә бидәгать ул адашу, диде. Адашу. Ярар. Нәрсә ул адашу? Адашу ул туры юлдан китү. Туры юлдан китү. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, "Куллу мухдасатин" диде. Куллу сүзенең мәгънәсе, ягъни барлык. Барлык нинди генә дингә кертелгән яңалык булмасын, ул бидәгать. Ул бидәгать, ул адашу. Пәйгамбәребез әйттеме? Начар бидәгать дип. Яхшы бидәгать кертсәгез ярый, ә начар бидәгать ул адашу дип әйттеме? Юк, юк. Күллү бидәгать диде. Монда керә яхшы бидәгать тәген, монда керә начар бидәгать тәген. Кемдер әйтергә мөмкин. Нәрсә? Мөселман сабан туе, ул да бидәгатьмени? Я инде мәүлид, пәйгамбәребезнең туган көнен уздыру, ул да бидәгатьмени дип әйтергә мөмкин. Без бит бу, бу бит начар бидәгать түгел, бу бит яхшы бидәгать. Без бит монда начарлык теләмәдек. Без бит монда пәйгамбәребезнең туган көнен уздырырга теләдек. Без бит монда үзебезгә әҗер савап теләдек, Аллаһка якынаюны, якынаюны теләдек дип әйтергә мөмкин. Кызганычка каршы, әйе, бу да бидәгать. Мәүлид тә бидәгать. Мөселман сабан туен уздыру да бидәгать. Кеше үлгәчтен өчесен, җидесен, кырыгын уздыру дагын, бу да бидәгать. Шулай ук елын уздыру дагын, бу да бидәгать. Намаздан соң җәмәгать белән зикер кылу, әйе, бу да бидәгать. Бу да бидәгать. Мигъраҗ кичәсен уздыру, бу да бидәгать. Барысы да бидәгать. Юк начар бидәгать, юк яхшы бидәгать. Нинди генә дингә яңалык кертелмәсен, болар барысы да бидәгать. Һәм болар барысы да Адашу. Бүген хәзерге вакытта шушы дәресне тыңлаучы кеше аптырауда калырга мөмкин. Ничек инде болар бидәгать булсын? Нәрсә сөйли бу кеше дип? Безгә бит шулай өйрәттеләр. Безгә бит моны яхшы гамәл дип әйттеләр. Безгә бит боларны Миграҗ кичәләрен уздыруны, җидесен, өчесен, кырыгын уздыруны, боларны яхшы гамәл, Аллаһка якынайту дип әйт, Аллаһка якынаю дип әйттеләр. Әйе, кызганычка каршы сезгә шулай дип әйттеләр. Ләкин бу дөрес түгел. Дөрес түгел. Менә пәйгамбәребезнең хәдисе. Күллү бидәгатин далалә. Күллү бидәгатин далалә. Барлык дингә яңалык кертел, барлык дингә кертелгән яңалык болар адашу, бидәгать. Һәм шушы иманнарга, имамнарга, шушы сезгә бу гамәлләрне эшләгез дип әйтүчеләрдән сорагыз. Башта аларга бу хәдисне китерегез һәм соңыннан сорагыз, менә син безгә бу гамәлне эшләргә әмер итәсең дип. Кая синең дәлилең моңа дип. Кая синең дәлилең? Пәйгамбәребезнең хәдисе. Кайда бу дүрт хәлифнең, э, ягъни Гумарның, Әбу Бакрның, Усман, Алиның э, хәдисләре? Алар бу гамәлне эшләгәннәрме? Китер безгә хәдис. Кая дип сорагыз? Юк, ул сезгә китерә алмаячак. Ни өчен? Чөнки бу бидәгать. Чөнки пәйгамбәребез моны эшләмәде. Аның сәхабәләре моны эшләмәде. Һәм инде пәйгамбәребез эшләмәгән, аның сәхабәләре эшләмәгән гамәл ул да булса Ул бидәгать. Ярар, бидәгать дибез. Нәрсә соң ул бидәгать? Дингә яңалык кертү. Гади тел белән генә әйткәндә, дингә бидәгать, ягъни дингә яңалык кертү Аллаһка якынаю максаты белән Аллаһ һәм аның илчесе әмер итмәгән гыйбадәтне кылу. Әмер итмәгән нәрсәне эшләү. Мисал итеп китерергә була шул ук мәүлидне. Пәйгамбәребезнең туган көнен уздыру. Аллаһ әмер иттеме пәйгамбәрнең туган көнен уздырырмы? Юк, әмер итмәде. Пәйгамбәребез әмер иттеме? Юк, әмер итмәде. Гумар, Абу Бакр, Усман, Али пәйгамбәрнең туган көнен уздырдылармы? Юк, уздырмадылар. Димәк, бу нәрсә була? Бу дингә яңалык кертү була. Әгәр син бүген моны эшлисең икән, бу дингә яңалык кертү була. Һәм син бу гамәлең белән Аллаһка якынаймыйсың. Син бу гамәлең белән Аллаһ каршында зур гөнаһларның берсен эшлисең. Зур гөнаһларның берсен эшлисең. Шулай ук дингә яңалык кертү дип санала Аллаһ һәм аның илчесе әмер иткән гамәлне пәйгамбәребез башкарган сыман түгел, ә башкача башкару. Башкача кылу. Моңа мисал итеп китереп була, Аллаһ Субхану Тәгалә безгә зикер кылырга кушты. Вазкуруллаһа кәсиран. Аллаһны күп итеп зикер кылыгыз диде. Мәсәлән, фарыз намазы укыганнан соң зикер кылу. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям фарыз намазын укып бетерү белән сөннәт намазына тормыйча беренче зикер кыла иде. Зикер кыла иде. Әгәр син бүген бу зикерне башка вакытта кыласың икән, мәсәлән, э, сөннәт намазыннан соң, я инде башка җирдә, бу бидәгать була. Бу бидәгать була. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям зикерне сөннәт намазыннан соң кылмады, ә фарыз намазыннан соң кылды. Фарыз намазыннан кылсын кылды. Э, Аллаһ субхана зикерне әмер иттеме? Әйе, әмер итте. Ләкин син аны башкача башкарасың икән. Пәйгамбәребез башкарган сыман, сыман түгел, ә башкача башкарасың икән, бу дагын бидәгать була. Бу дагын дингә яңалык кертү була һәм моның өчен дәген зур гөнаһ языла. Һәм моның өчен дә зур гөнаһ языла. Һәм бу сүзләребезгә дәлил пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ман гамила гамалан ләйсә галейхи амруна фахуа рад." Кем дә кем, кем дә кем без әмер итмәгән гамәлне эшли икән, ул кире кагылачак, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва Ул кире кылачак, кагылачак. Бу гамәл кабул кылынмаячак Аллаһ каршында. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ман ахдаса фи амрина хаза ма лейса фихи фахуа рад." Кем дә кем ди, Безнең динебезгә, дингә яңа төрле ниндидер яңа төрле гамәл кертә икән, яңа төрле гыйбадәт кертә икән, бу гыйбадәт кабул кылынмаячак, кире кагылачак шулай ук. Шулай ук Аллаһ Субхану тәгалә Коръәндә әйтте: "Ва ма атакумур расулу фахузуху ва ма нахакум ганху фантаху." Сезгә пәйгамбәребез нәрсә дә булса әмер итсә, моңа моны алыгыз ди, моны башкарыгыз. Һәм пәйгамбәребез нәрсә дә булса тыйса, нәрсәдән дә нәрсәдән дә булса тыйса, бу гамәлне калдырыгыз, моннан ерак булыгыз, диде Аллаһ. Шулай ук Аллаһ Субхану тәгалә Коръәндә әйтте: "Яумә табьядду вуҗуху ва тасвадду вуҗух." Бу көнне ди, битләр агарган көнне һәм битләр караңгыланган көнне, ди. Кыямәт көнендә бидәгать ияләренең, дингә яңалык кертүчеләрнең битләре кара булачак. Битләре кара булачак. Чынлыкта бу бик зур гөнаһ. Чынлыкта бу бик зур гөнаһ. Шуңа күрә дингә нинди дә булса яңалык кертүдән сакланырга кирәк. Ерак булырга кирәк. Аллаһ Субхану тәгалә әйтте: "Әл-яума акмальту лакум динакум". Мин бүген сезнең динегезне тулыландырдым, диде. Кирәкми бу дингә нәрсәдер өстәргә, кирәкми бу диннән нәрсәнедер киметергә, кирәкми нәрсәдер уйлап табырга. Бүген әле бик каты тырышсаң да, диндә булган, пәйгамбәребезнең сөннәтендә булган әйберләрне, Аллаһ кабул кыла торган әйберләрне үтеп бетерергә вакыт җитми. Нигә син дингә яңалык кертәсең? Кирәк түгел бу дингә яңалык кертү. Син уйлыйсың, бу яңалыгың белән дингә файда китерәм дип. Чынлыкта син дингә файда китермисең. Чынлыкта син бу яңалык белән динне бозасың, динне ватасың, мөселман өммәтен җимерәсең һәм үзеңә зур гөнаһ аласың. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Фә инна куллә мухдасатин бидага". Чынлыкта дингә кертелгән барлык яңалык тагын ул бидәгать. Барлык яңалык тагын, яхшы яңалык тагын, начар яңалык тагын ул бидәгать. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәрбер җомгасын, җомга хөтбәсен шушы сүзләрдән башлый иде. Фә иннә күлле мухдәсәтин бидәга. Чынлыкта дингә кертелгән барлык яңалык тагын бидәгать дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җомга хөтбәсен башлый иде. Шуңа күрә бу гөнаһтан ерак булырга кирәк. Бу гөнаһтан сакланырга кирәк. Гыйбадәт кылыр алдыннан сиңа килеп берәр кеше шундый-шундый гыйбадәт кыла, кыл дип әйтә икән, башта сора, каян алдың син моны? Моңа дәлил бармы? Аллаһның китабыннан, пәйгамбәрнең сөннәтеннән моңа дәлил бармы? Сәхабәләр моны эшлиләр идеме? Сәхабәләр бу аятны, бу хәдисне нәкъ менә шулай аңлыйлар идеме? Шулай, нәкъ менә шулай тормышка ашыралар идеме дип э, сорарга кирәк. Бигрәк тә кешегә гыйлем таратканда, кешегә гыйлем таратканда бер үк э, ялган, дөрес булган гыйлем таратудан э, сакланырга кирәк.